Тоткос! Круть. Эфирда Тоткос. Кшеп. Надеюсь, мен көрінемін, мен бетсіздің арасында самый этот... Нәзік бойлы демек. Мне с желтыми очками нормально? Вообще идеально, братан. Ты соска. Ярар, Илгиз, сәлем. Сәлем. Наконец-то, нихаят сені шақырдық. Сен біздің біріншілерден болып қараған кіші. Мен қарадым, күлдім, машинада мне былай айтып, наушникқа қойдым да сізді былай. Мен бек қарамадым сізге, конечно, но мен тыңлап бардым. Сен машинада Шәп наушникта болды. дересің біле. Сен шуды сәйір кішілер ретінде біле. Менің негедір менің машинада кірмейді дегенде. Ну, yok связь. Аукс. Если честно. Аукста yok, блютузда yok. Реально наушникта дересің. Әйе. Прикольно. Наушникта мен былай. Ты спортсмендар, великта ергенде наушникта не бұл. Дальше пошел. Машинада просто наушники берем. Прикольно. Қарадың бірінші сериялан, хамны нешік сеңа бірінші... Менға бек ұшады. Мен сеңа айтқан сөздеріні біздің тамашашыларға да қабатлап айтам. Менға андай формат жетмей татар тілінде. Мен чүнки яратам қарарға біздің Ресей көлем нелерді подкастларына. Инди подкаст көресің. Куджи? Міне попался. Бүтін Ресей көлем деп айтегенде кішілер үшін, орыс тілі кішілер үшін андай подкастлар бар, мен аларны қарайым. Білесің, специально қарамын мен аны. Но туры келсе, тыңлайым, көңілі, сөйлешелер, мен алар білен бірге күлішіп отырам, сөйлешіп отырам, алар бені ешітмейдер, конечно. Но мен алар білен, білесің, алар сөйлешелер, мен алар білен. Біздің татар тілінде, наушникта, машинада. Вообще сәйір кіші бейтай бұл елгесін. Машинада бара наушниктан сөйлешіп бара кім білендір. Но татар тілінде, біздің яшта деп айтегенде, біз бітін қазір анықатлы яшта кішілер түгілеймі, но әлі үлкен кішілер де түгіл. Мына менімше, қазір Рамил ғыммен аяры мен ұныттым. Марат. Эй! Менің андай ғадат бар ема, Марат. Біреу подкастқа келген. Міне Рамил, міне не? Бұл малайда бейген кіші бол. Мен нәрсе айтмақшидым. Міне қазір біздің заман жәмәғат. Бізге қазір 30-ның тігі яғында. Мен бір сөз ешіткен едім. Пугает не то, что мы выросли, пугает то, что мы уже те самые взрослые. Вот это прикольно. Бәлекей деймін. Ну, даже хатта 20 яшта. Әйе, хатырсың, біз қарайдық ол 30-35 яштық мужикларға, бұлар енді яшаген, бұлар не скучный, ничего подобного оказывается. Бик рахат екен 34-те де. Сен шылай тұрып, мотор етіп кірді әме ешіне вообще. То есть, мен айынды 34 еш дейерім мен. Сен көресің мен мотор етіп кірдің? Бик мотор. Сенки ешіде мотор беттадың, Рамил. Қабан сайын. Мен, если честно, тоже, міне сенен шондай ойларда болғаным бар. То, что вроде еш бараймы, ну, мұнда сезілмей. Ну, типа, ну и чё? Я представил, бабалар отырап, еш бара, мұнда сезілмей. Міне мен 26. Бит көңіл хаман 18-де. Міне Yok, на самом деле, короче, айталар бет, нешік деп айталар ол, паспорттағы цифралар ол цифралар ғына. А вот именно биологический возраст тоже была ведь. Биологикақтан, например... Психологик возраст. Психологик возраст была. Меңа, например, мен шоғыштырғаным бар. Ну, білмеймін мен. 20... Неше ме? Сенға неше еш мына қазір? 33. Жоқ, неге ара 33? Амына сенің халатың... Вот, соны айтам бет. Шоғыштырғаным, ну, білмеймін, ну, 25 может. Такой шындай, 25-та шынды білмей әрінде. Уран білән. А сен неше? 32. 32, а бұлай не көңілді? Меңа 32. Көңілді да 32 ме? 32, бек әйбет.
миңа вообще бір 16-15 миңа күбәйбер әле һаман ярамый. 16-15. Ну, мен еще яшьрәк получается. Ну, мин 15 түгелдер, но бір 17 шул тирә. Сен яшь. Мин әле Но синең ул беләсеңме, синең ул иҗатыңда да күренә бит. Җырларыңда да. Но бөтенесендә дә түгел. Кайбер җырларыңда. Кайбер җырларың говно. Молодец түгел. Кайбер җырларыңда сиңа 34-тә түгел даже. А сиңа, ну, Күбрәк? белмим, ну да, такой, знаешь. Лирическое. Ну, менә тормыш тәҗрибәсен бер каяда куеп булмый инде. Ну, то есть аны яшерә алмыйсың, аны кисеп ата алмыйсың. Шуңа күрә кайбер җырларда вот прослеживается шундый. Вот жизнь поведет. Шундый. Bu компаниядан да тора бит әле. Менә инде компанияда син. Әгәр менә син егетләр белән очрашасың икән, менә сиңа 25, сиңа 20. Әгәр дә син менә теге галстуклар киеп барасың икән, менә сиңа уже 35-40 уже. Ну, минемчә гомумән без инде бер ничәдер яшьләргә, бер 27-28 яшьләргә без, ну, кеше гомумән уже өйрәнә үзен төрле кешеләр белән төрлечә тотырга. Яшьләр белән ул яшьләрчә. Мәсәлән, шул ук менә бүген мәсәлән мин 17-18 яшьлек балалар инде, алар минем өчен. Әйме, менә шул җегетләр кызлар белән сөйләштем. Мин алар белән, мин аларча, мин үзем дә сизәм, теге хоп, теге прикол, теге синең. Хәзер теге бабай кебек. Йо! Мен алар белән теге, йо, пацаны. Алар белән бер забыл. Ребятки, как ваше настроение? Прикольно. Беләсезме, ә бит әле шундый кешеләр бар, аңа мәсәлән 70 яшәйме, ә ул үзен бик җайлы, җиңел, рәхәт тота үзен. Менә мин берсендә сөйлим. Бер никахны миңа башлап җибәрергә куштылар. Башлап җибәрәм дә инде мин. Мин хәзрәткә тапшырам. Аннарсын үзем бер-ике җырлыйм инде. Һәм шунда хәзрәт, зур хәзрәт, менә исемен хәтерләмим. Мин гомумән исемнәргә, ну, зур хәзрәт шулай теге мине куркытып куйдылар иде. Мин куркып беттем әйе. Марат. Һәм килде бер бабай. Аңа бер 75ләр бар инде, әйме. Ул шундый матур гына, нәрсә ничек итәбез, тегесен мин яшьләшә әйтәбез. Яра, бик яхшы, миңа шунда сүз бирерсең. Анарсын, ул ничек теге просто гына, матур гына, менә беләсезме, ул күп түгел иде. Бәлки генә. Мин имею в виду, менә шушы залда, менә шул залда ул үзен зур итеп килеп кермәде. Ул бәлки генә бер пишмактан гына килеп керде, пишмактан бастырды, утырды, сөйли башлады, авызында белмим, шундый сүзләр, шундый фикерләр, үгет насихатлар, мин торам, менә бит мәйтәм. Ничек кеше простой булалар. Кайчакта кеше, беләсезме, үзен әләкем түгел, әйме, үзен әләкемгә куеп, наоборот, сине нитәмне. Аңа хәтта 20 яшьлек кызлар, җегетләр дә үзен әләкемгә куеп, бик зур итеп, алар белән сөйләшәсе дә килми, эшлисе дә килми, янына барасы да килми, нәрсә ничек дип сорышы да килми. Тәкәбберлек дип аталган. Кемдер үзен һаман зур итеп күрсәтергә тели, кемдер зур булып та, зур булмаска мөмкин. Менә миңа бүген генә бер фикер килде, мин аны кычкырып әйтәм, һәм үземдәген аның белән бәлки әзрәк кенә бәлки килешмәсем дә, хәзер беренче тапкыр әйтәм. Туду. Минемчә, зур булырга кирәк, чөнки син зур була алсаң, менә син зур булсаң, син хәтта бәләкәй дә була аласың. Һәм уртанчы да була аласың, зур да була аласың. Кирәк булса, әгәр дә бер ситуация булса, син зур да була аласың. Әгәр дә син изначально бәләкәй, мин теге киңәш кебек, бүген бит мин булдым, балаларга киңәшләр бирделәр, һәм миңа шундый уй килде. Менә әгәр дә син бәләкәй, теге ничек әйтергә, узкий кеше булсаң, теге бер ни булсаң, син бер кайчан да зур була алмыйсың, һәм син үзең теге синең вариантларың әз. Син шундый бәләкәй, шундый усал булырга тиеш буласың. Усал кешеләр, алар минемчә гомумән бәләкәй кешеләр. Прикольный ой. Ну да. Прикольный ой. Зур булсаң, бәләкәй дә була аласың. Әйе, синең вариантларың бар, син гибкий, син монда да керәсең, тинә керәсең, синең чөнки
вариантларың Аның зур. бит әле тагын бер ягы бар. Понимаешь, ты вот зур булгач, бәләкәй була алу турында онытмаска да кирәк. Ну, то есть күпчелек очракта кеше зур була да, и булу турында оныта вообще то, что ул бәләкәйдә була ала, то, что ул уртанчыда була ала. Ул беләсеңме, ул кешенең үзеннән торадыр. Менә каядыр мин ишеткәнем бер шундый фикер. Мин аңладым сине. Син вообще в принципе кеше, ну, төрле сыйфатлар турында әйтәсең. Кешелеклек булу, киң күңелле булу Әйе, турында. мин менә ишеткәнем бер фикер акча мәсьәләсендә, әйме? Бу бит инде акчага да кагыла. Грубо говоря, син бай булсаң, син ярлы була аласың, ни дә буласың, ярлы булсаң. Вот. Короче, менә мондай уй. Байлык, син вот әйтәләр бит байлык боза дип, әйме? То, что байлык на самом деле бозмый кешене. Байлык просто синең нинди кеше икәнлегеңне ачыклый. То есть, әгәр дә син, ну, вот үзең әйтмешли, изначально яхшы кеше булсаң, син бай булсаң, син начар кешегә әйләнмисең. Син просто үзеңнең яхшылыгыңны арттырасың. Там, белмим мин, там, хәйрия, там, тагын нәрсәләр, балаларга булышасың, тагын шундый ниләр. Әгәр дә изначально говно кеше икән син, например, әйме? То потом байгач бай говнога әйләнәсең. Бәлки акча ул бит теге свобода. Акча ул свобода. Һәм кешедә акча булгач, кеше шуның хәтле свободный була башлый, что ул үзенең эчендәге булган бүтән ну, начар хыялларын, яхшы хыялларын, начар хыялларын чыгара башлый. Ул менә иреклеккә чыга. Менә мин тегене, менә ул теге миңа нәрсә эшләгән идеме? Мин аны хәзер сытам, мәсәлән, әйме? Или үзенең бүтән ниләрен менә, менә минемчә, бәлки синең фикерең Тоже прикольно. Ул бит инде религия ягыннан да шулай. Аллаһ Тәгалә акчаны менә күп иттереп, ул менә шул бәлки бозык кешегә дә бирәдер. Да, как Күп иттереп. нәрсәле ул? Испытание кебек. Әйе. Ул сине сыный. Әйе. Кемне ул күбрәк ярата, ул аны бүтән нәрсә белән сыный. Ну инде менә шундый. Ничек әйтик? Гади тормыштан әзрәк остарак. Бик үк ярлы дип әйтмәсәң дә ярый инде. Акчасызлык белән сыный типа. Әйе. Шул ягыда. Сез син куркасыңмы? Акчаң булмаудан куркасыңмы син? Юк. Менә кай вакыт уйлыйсың, әйме, менә әгәр дә минем хәзер менә бүтән акчамда булмаса, бүтән менә булган йортларым, машиналарым, хатыннарым менә булмаса. Минем 7000 булмаса. Картадагы 7300 мин. Йо, на самом деле, минем тоже уйланга бара бу турыда, но мин куркам. Мине кай вакыт, ну, колбасить те бала. Вот бу юк булгалы на самом деле, шундай даже шундай ойлар. Ну да. Каян табырга? Ну менә ковид вакыты җиткәч минем шулай ук булды. Ну мин хәтерләмим, мин теге боегып, ниндер бер нәрсәгә булгандыр бәлки теге подкоркада, әйме? Инде бер теге борчылу нәрсә булыр микән? Ковид вакыты бит инде бөтенесен яптылар, мероприятиеләр бетте. Мин бер кайда официально эшләмим. Вообще юк бер кайда менә. Зумнан гына җырлап торалар. Йоу! Мин анысын эшли белмим бит. Мин теге Инстаграмда да мине кеше отмечать итсә, теге сториста, мин аны кертәм. Булай Инстаграмда мин үзем нәрсәдер булай итеп йөреп, что-то бик белмим, үзеннән үзе пока юк әле миндә. Син одиночка бит инде, әйме? Син бит продюсер. Юк, берсе белән дә йокламыйм, Аллага шөкер. Ну әйе, мин одиночка, әйе, сорауны җавап биреп битер. Син Инстаграмда эшли белмим ни итәм дисең. Вот синең менә аның турында уйлыйсың килмиме? Ну то есть, вот вообще синең бит инде кешенең булырга тиеш нидер хыялы була бит инде. Буладыр. Буладыр, син юк что ли? План действий. Мин сораган бар үзем турында, ну, нәрсә турында мин хыялланам. То есть, минем әйтәсем килгән фикер мондай. Инстаграм, социаль челтәрләр, белмим мин, ВКонтакте группалар, пиар гомумән, ул бит инде артист кешенең. Ну, инде. Основной бер юнәлеше, вот ул якта эшли белергә тиеш. Әгәр син әйтәсең, син үзең генә артист-одиночка, но син Инстаграм белән куллана белмисең. Мин Ул куллана очракта белмим. бит, ну, напрашивается вопрос, ни өчен, то есть, ни өчен син аны өйрәнмисең, то есть, синең бит инде бар хыялың, вот, например, белмим мин анда.
Стадион Олимпийский! Олимпийский, мы еще вернемся. Madison Square Garden жиырға татарлар прикинь бүтін Америкадан жиыла. Қара, мен сеңа шынды жауап берем. Мен артист-одиночка дегеннен анық аты түгел енді Yami Music бар бізде. Yami Music лейблі. Менің бір жырым шықса, аңа обложкалар білен ярдәм етелер, мына платформаларға кіртелер, нендейдір бір біздің анда шәһәрнің паркларына предлагайтер. Міне шынды жыр шықты. Яйсе группаларға бар аның іші. Мен аның білән бик шүгілемем. Кішілер бит әле радиоға, телевидениеға құша төләп кірәләр. Аның білән мен тоже... Видер нәрсе айтасым келе, мен аның білән шүгіленген юқ. Міне не үшіндір? Міне, вот, мен просто, бұл менің тоже больная тема, мен тоже, мен бит тоже одиночка, но ояқтан мен, по крайней мере, тырышам үйренерге бүтін инструментларны, то есть Инстаграм, анда, тағын қоядыр, анда, можно раскручивать, то есть, мен ол плейлистларға нешекләгерге бүтін үсінеймі. Үйренесің, өзің ішлейсің, но мен понимаю, что бір генә кіші болдырып шыға алырлық іш түгіл ол. Аны в любом случае ойырым кіші ішлерге тиеш. То есть, мен ол артист кіші, сен артист, вот сен дұрыс ішлейсің, типа, вот мен жырлайым, жырлар язам, все, мен бейлемәгіз, мен етем. А вот просто одиночка болсаң, тогда, наверное, үйренерге керектір деп ойлаймын. Потому что мен өзім вроде пытаюсь, но понимаю, что худо-бедно ничектер получается. Меңа, білесің, ғаф етмесіні бүлдірдім, меңа бекініп ұшаған еді... Бір сөзді айтмады. Мен сен айта башлаған еді, бар-бір, бірге одразу кіші бір сөзді айтмеймі. Ғаф етмесіні бүлдірдім. Меңа өз вақытында ұшаған еді нешік Элвин Грей ішләді, әйме? Міне ол жырларын ярай ма? Чесіні подкастта ол сөздерді сөйлерге. Конечно. Міне ол жырлар язайым, студияда отыра жырлар яза. Аның бар еді команд, бар еді, қазір де бардыр, мен қазір бек білмеймін, но ол вақытта біздің топтар эстрадасы үшін шунды команда, ол өзі бір кім білен де сөйлешмей, ол өзі бір кім білен де аралашмай, нәрсе концертқа келемі, келмеймі, ансы бір бар қызлар, жігітлер, баралар ауылға, или шәһәргә, сөйләшәләр. Все, ол келе, мына неге. Мына мен бір генә не сөйлейм, мен күргән әйбер нәйме. Бірсінде бір жыршы білән, есімін әйтмейбізін дейм, ол атаклы жыршы, Россия күләм жыршысы білән Пермда біз ішләдік. Паркта, құяш, урамда, бик қаты құяш. Һәм ул шықтыдағын дағын дәгін біздің шал яғында айдылайма. Ол жырлады, құяш бұлғаш, ол артқа кетті. Анда енді әзірек кіне шынды бір кіріші кібік нәрсе бар еді. Әй, күләге. Аңа ұйыштырушылар, алға барығыз. Ауыл ғыммен күзлік кейіп қойды, и артта болды. Анда бек зұр сәқіне шынды қолықлар тегінде алда, ол мұнда артта. Қысқасы, сәхне артында аның болышчысы бір қыз шынды білесің, яузғына шынды. Яқшы ол қыз, конечно. Боевитый қыз. Никуда она не пойдет, никуда пускай идет вперед, люди ее не видят, нет, завтра у нее на первом канале, я вам что, рака привезу, что ли, на первый канал, ақырыштылар, мэр, организатор, управление культуры, ақырыштылар. Мен түбетей бір әдемі болыстыра білесіз. Өзім міне. Я пойду вперед, что? Я пойду, етігі. Мен шықтыда, ионы бітті құяшасында. Йоқ, мен әрсе қызық болды. Соңынан енді әзірекіна тыңғаннардыр енді бәлкі. И шуннан тігі жерші шықты сәхне артына. Аңа бүтінісі, ой, как вы были прекрасны. Ол міне шықты да, рахмет. Міне нешік ол үшіп кірді сәхнеге. Шылай үшіп кетті. Бүтін нелеріні, ударларны алды шул қыз. Һәм ол қыз өзі де аңлай. Менің вазифам шул дей. Мені қиынағыз, ол ақ қалсын. Ол мен шайылмайды да, өзінің кірмәркісіне кіріп кетті да, міне ол тігіне видение кібіккіне болды, білесің ма? Міне шундай әйбіріні болсын деп, мен өзіме алдым тоже бір қызны. Мен қазір тоже администратор біләштейм. Ол кішігіне жетмей, дейесім келе мен. То есть, администратор, да, круто. Менің yok. Мен хоман сайын ойлайым ол турыда. Иллюзия.
Ол бит хатын. Ол бит Ол сенің настоящий администраторың. Кішкене администраторны қоры. Жоқ, біз аны бәрін шап қарадық, ну, что-то не прет, короче. То есть, Нормально. ғойлада... Бірге эшләргә кирәк түгел. Түрліше бұлай. Түрліше, Кімдір шулай ішлей ала, а кімгәдір әзірек кенә ял Әйе. керек бірсі-бірсінен. И менің айтасым келе, что да, круто, администратор вообще супер идея, супер кеше, бұларға тиеш. Но вот өзің айтмышлы Элвин Грейнің өз вақытында болған подход, и ол қазіргі күнге қадар бара тұрған подходтыр деп ойлаймын мен аны. Ол біріншілерден болып вообще біздің эстрадаға алып кірді шундай подходны. Білген болсаң, ну сен білесің инде. То есть біздің битин татар эстрадасында көптәннән шулай килгән инде ол. Бар җырчы үзең әйтмешли Гамилә баян шалтырата, номерын белсә, номерын белмәсә ул белгән кешегә шалтырата бала номерын. И теге, әйдә, килегез җырлагыз, тегеләй булай. Какой анда администратор? Администратор булса ты, кара. Бу йолдызлык ширен алган бу. Әллә нинди кешеләр алган, үзе сөйләп Кеше булды. Кеше булган. Элвин Грей килгәч вот эстрадага. Насколько эффектно булып кирип, ну, ничек эффектно килеп кирде ул. Элек ничек булган. Миңа кажется, Элвин Грейга хәтле. 1000 елларда. Тоже Салават абыйга шалтыраталар иде шулай. Минемчә, элек кеше сәхнәгә чыккач үзен кем икәнен күрсәтә белгән. Ә кайдыр радиода, гәҗитләрдә, ул вакытта бит гәҗитләр, радиода, гәҗитләрдә фитнә таратып анда, бу миңа булай дип әйтте, теге миңа булай дип әйтте дип, берсе белән талашып йөрмәгәннәрдер дип уйлыйм. Элек кеше сәхнәгә чыгып эшен эшләгән. Ә бүгенге көндә кызганычка каршы бездә ну, кешегә, теге тыңлаучыга сәхнәгә генә җитми, аңа кирәк аның теге паблигына яздырылырга. Инде ул бит үзенә күрә бер сайт бит инде, нәрсә ул анда сөйли, фикерләре анда, нәрсә ашаган, нәрсә эчкән. Менә шулары кызык. Миңа да кызык. Миндә язылган төрле анда теге дөнья күләм йолдызларга. Миңа да кызыгалар нәрсә белән яшәгәннәре. Вот. Ләкин шунысы бар. Ну, менә мировой звездалар, алар үзләренең пабликларына теләсә нәрсә язмыйлар. Анда җыр, музыка. Олай деме. Вот смотри, западная культура, вот западный, ну, американский шоу-бизнесны алсаң айма. Онда, понятно, вот Элвин Грейның подходы, онда ол, наверное, бірінші ступеньдер. Ну, то есть, самый лайтовый. То есть, онда шоу-бизнес уже, бұл менің көздіктен генә. Мен шулай деп ойлайм, мен шулай деп фикерлейм, по крайней мере, біздің эстрада, біздің шоу-бизнес олардан, ну, бірнеше дистә булмаса, елларга орта калып бара бит инде. То есть, менің әйтәсем килә, что Америкадағы шоу-бизнеста онда менә шушы ләштит сату, менә гайбәт сөйләүләр, менә ул әйбер белән айрым кешеләр эшли. Һәм алар специально тудыран индидер слухлар, ниләр. Син Теория заговоров. Анда ничек следят? Риана икенче тапкыр авырга узган. Нәрсә әйтер микән? Анда все выверено. Так Рианага әйтәләр. Чыгасың, менә шулай әйтәсең. Ул чыга да. Я жду второго. Кого она ждет? Его или нәрсә? Тегесе бусы. Ребенка или мужа? Подогревает Кого интерес. она, да. То есть, и начинается в этом. То есть, анда пиар, блин, тоже, как бы, ну, анда просто ул красиво и упакованно подано. Понимаешь, ты? А бездә ул, менә, подъезд төбендә сөйләшеп торалар бит. Шундый форматта. Просто безгә вот татар эстрадасына вообще килгән. Мин аны уйлаганым бар, бәлки татар эстрадасыннан көтмәскәдер андай бер. Может быть, ул аның үзенчәлегедер. Менә шундый аутентичный булып, хаман сайын шылдат, ну, чыкмый модадан. Ну, хоть нәрсә эшлә, ну, чыкмый ул модадан. Икенче темага да килеп җиттек. Вот, чыкмый, ну, понимаешь, ну... Утырабыз монда гел мин синең белән килешәм. Минем шундай уй бар. Менә Рамилнең иҗатын карасаң, менә аның шундай тиндә, теге гармонлап, теге классика. А Илгизгә карасаң, аның яңа сулыш, шундай ничек әйтим, альтернатив дип әйтергә ярыймы аны? Үзгәреш җиле. Альтернатив дип әйтергә белмим, нәрсә соң ул альтернатив? Альтернатив ул как будто менә теге эш пешмак ашамасаң, Ну, менә попса тыңламасаң, сине тыңла дигән сүз альтернатив. Юк, Рамилнең иҗатында
түрлі этаплар болды. Мен бетінде біз бірге бетінде бірге өстік. Вообще-то тілдә 2009 жылда бірге әйе теге сүзләр яздым бит теге жыр теге ничегәле бар иде тиң урамнар тар иде. Мин үзем яздым бит уже. Мин үзем порождаю. Я тебе породил. Это история в стиле теге бар бит. 3 сентября бар бит Шафутинский жырлы. Кім сүзләрен язган? Игорь Николаев язган. Серьезно? Да, білесің? Жоқ. Вот Игорь Николаев язган. Вақыт узгач мен ол тоже білесіңбі? Менә нәрсә әйтәсем килә. Әгәр дәген әйбер матур ясалган икән, күңелдән эшләнә икән, әгәр дә аны халык тыңлый икән, пожалуйста. Мин бит үземдә андый җырларга биим, мәсәлән, туйда. Китте анда дәрт бар, аны куялар бит инде. Киң орда. Мин яздым бу җырны. Антонан түгел менә, ул бит кыздыра. Әле бит җырның урыны булырга тиеш. Мәсәлән, мин киләм, шулай ук бер теге туйга мине чакыралар, әйме. Мин киләм, мин бит аны җырлап утыра алмыйм. Кем, үземнең җырларымны, кем мин, кая килдем, минем тормышым шундый авыр дип утыра алмыйм бит инде, аны туй. Бу минем концерт түгел. Аларга кирәк. Алмагачлары, сайрый сандыгачлар. Шундый кирәк җырлар, понимаешь? Или яратырга килдек аларның, или мин сине шундый сагынды. Шундый җырлар кирәк. Ну, или анда үземнең берәр теге оңга, солга, теге прокатитинде, или ау, ну, тоже бит инде не шундый прокатываемый җырлар. Шуңа күрә кая килде. Просто башта менә туйларда чыгыш ясаганда именно 5-6 попури. Мин нәрсә әйтәсем килә, һәрбер җырның үзенең урыны бар. Җыр була профессиональ һәм профессиональ түгел. Всё. А яхшы начар җыр, мин аны җырның йыртыгы юк, безнең халыкта шундый бар. Җырның йыртыгы юк, ну барыбер, менә минем башлангыч этапта иҗатның вот башлап җибәргәндә вот Америкадан кайттык, и вот нәрсәдер уйлашабыз, инде юнәлештә эшләргә. Синең белән тоже бу темага сөйләшкән без. Типа, ну надоел колхоз. Ну менә тора уже. Күпме була инде менә Сандугач, авыл, күпме була. Аның бит формуласы да бар. Беренче строчка теге табигать турында, икенчесе уже мәхәббәт турында. И беләсеңме? Башта эшли башладык шундый теге, ну, так скажем, неформатный җырлар, например, ну, по крайней мере, безнең күзлектән ул неформатный булып тоелды инде. Эшлибез неформатный җырлар. Ну, барыбер шәһәт табигать плюс мәхәббәт. Ошамый кешегә, аңламый кеше, понимаешь? Ну, аңлый 10 кешенең может, какой 10? 100 кешенең берсе может быть аңласа ярый теге. О, шәп җыр. И син понимаешь, со временем, то есть, возможно, минем фикрем шуңа күрә үзгәргәндер дә, то есть, менә бу массовость итеп, мин бит тоже уйланам ул хакта күпчелек вакыт. Менә мисал өчен бу хәзер откровение вообще-то, әйме? Менә бу дәрт бар иде җырын язгач, һәм мин аны җырлый башлагач, ул җыр миңа вообще, ну, не заходило. Мен әйтәм, блин, то есть Айнур аны миңа типа, ну, вот чуть ли не впихнул, короче. Все, давай, хитяра була, точно, вот нитәбез. Мен такой, да блин, бу бит инде, ну, колхоз бит инде, опять шылтыр-пылтыр, ну, чё, без бит Айнур, әйдә инде делать что-нибудь такое, вот творчество, ну, да бит инде. И постепенно, то есть, ул җырга уже, вот, 16-нчы елда, 16-15-нчы елда язылган җыр 7 ел була инде, әйме? Ну, аны бит башы нидә. Юк, ничек аның башы? Сидишә. Берсәне ул теге. Идел буе каеннары диде. Вот, со временем постепенно ул җыр миңа ошый башлады. Ну, то есть, мен проникся, и мен уйлый башладым. По сути, мен ул җырны җырлаганда кайфуймы? Да, кайфую. Кайфую от чего? Да блин, прикольный җыр вообще, то есть, ну, Туйдырмыймы? Нитә, миндә нәрсәдер вот нидер кылларны
Кылларды. Кылларды шиметәме? Селкетә. Ул җыр бөтен тишектән яңгырады. Әле күпме тишекне яңгыратты ул җыр. Типа. И вот со временем мин понимаю, и мин вот теге анализировать та башлагач мен әйтәм. Ну слушай, бардыр бәлки үзгәртергә теләүче кешеләр дә, то есть аерым направлениеларны итеп. Ну, безнең халыкның бәлки үзенчәлеге шундадыр. Может, баянда аның вот понятно, что классика не умирает инде бит. Халык җыры, вот национальный җырлар менә именно безнең халыкчан җырлар алар үлмәячәк. Но а нишләпсең без прям сындырырга телибез ул направлениене, то есть все китергә ниндидер западный юл буенча, то есть западный җырлар ясарга. То есть Современный, заманча. булсын менә мондый, то есть вот уши икән үзеңә, ну то есть делай, круто Дөрес, делай. юк, менә әгәр дә син ашы икән, эшлисең дөрес. 30-50 ел үткәч ничек булыр микән дип уйлыйсың. Безнең Вот тап- Мне кажется- Шулай ук калачакмы, менә шулай. Гармунлап, син әйтмешли колхоз, Ну смотри, миңа калса, әгәр дә салаватны тыңлаячаклармы? Салаватны тыңлаячаклар. В любом случае. Салаватны тыңлаячаклар, Илхам Шакировны тыңлаячаклар. Ул инде үлмәс классика, понимаешь? Ул җырчылар, алар нигез салучы. То есть эстрадага вообще нигез салучылар. Аларны тыңлаячаклар. Күп кешеме, юкмы икән? Бәлки күбрәк булыр да, чөнки безнең хәзерге вакытта бара татар теле ничектер кимүгә таба бара. Ну вот дөресен генә әйткәндә, 1-2 буыннан уже татарча сөйләшүчеләр бик әз булачак. Менә мин шундый фикердәймен. Килешмим. Мин шулай дип уйлыйм. Чөнки менә хәзер гаиләләргә карасаң, күпчелек бала татарча сөйләшми, хотя әти-әниләре татарча сөйләшәйме. И аннан соң бәлки шул татар ничек дип әйтим, милләте сирәгәя, әзәя башласа, гадәттә бит теге чем дальше, тем корни нитәләр. Вот ул бит читкә киткән кешеләр дә сразу Илхам Шакировны тыңлый башлый нитәләр. Бәлки шуңа күрә теге классикаларын тыңларлар дию. Но икенче вариант та бар. Икенче вариант бар, әгәр дә барсы да нормальный булып, то есть татар вот именно татар халкын, яшьләрне, менә татар иҗатына, мәдәниятенә тартып, кызыксындырып, ничектер вот җибәрәләр икән. Ну бу очракта дәүләтнең эше кирәк. То есть дәүләтнең катнашы кирәк в любом случае. То есть бер кеше генә үзе генә кулына, белмим мин анда, микрофон тотып, әйдәгез, мин эстраданы үзгәртәм. Алай, ну, не получится, вряд ли. Ну, хотя Тимаев, может быть, может анда үзенең или 10 көн концертын чаллада просто, прикинь, альтернатива җырлаячак. И мне кажется, рассосется сразу бөтен кеше. Ну вот, әгәр дә альтернатива начар булганга түгел, потому что альтернативаны күпчелек кеше аңламый. То есть ул не цепляет аларны. Вот цепляет, мин уйлаган бар, ни өчен Тимаев шундый мега популярный. Ну уйлап кара син. Ну гипер популярный. Син уйлап кара, 12 көн чаллыда. Анда 10 көн униксны җыя. Чөнки аның җырлары беренчедән көнләшәм. Аның урынында мин булырга тиеш идем. Дөресен генә әйткәндә, аның урында буласым килми минем. Ул бик авыр ноша, ул бик авыр сынау. Аны үтәришен. Әйдә, ни өчен? Ни өчен? Чөнки менә 90% кеше безнең менә Тимаев кебек. Аларның күңел кылларын менә шундый җырлар тибрәтә. То есть это близко. Аларга якын. Алар турында. Әйдә сандугач. Эх, әйдә әле вот чыны җырлый. Вот. Берсендә теге Тимаев чыкты бит, әле яңа гына чыгып килде. И мин хәтерлим, теге тоже, теге коллегалар арасында, вот, теге кычкырып йөри, теге сынысы, нинди җырчы инде ул, монда бүтән җыры Тимаев. И бер жюридә Мамадыш районында, Питрауда ул чыгыш ясарга тиеш иде. Мин тоже зал дип инде теге кешеләр арасына чыгып карадым. Менә ул чыкты, һәм ул кыздырды. Беренчедән мине. Мин карыйм, ул шәшри, кычкыра, сикерә. Отжиматься итә. Мин аңа хәтле белә идем, мен белән таныш идем. Менә ул мине, все ул мине сделал. Һәм мин гел әйтергә яратам. Рас Васыйховның интервьюсы берсендә караган идем. Кем белән? Айваз.
Һәм шунда Айваз аннан сорый: "Менә син ничек карыйсың шундай җырларга? Кемнәр менә радиога бирә җырларын, телевидениега бирә, менә ул бөтен утюгтан яңгырый, җыры вроде нормальный, колакка керә, все, менә хит. Ничек син карыйсың аңа?" Һәм шунда Райз әйтте: "Нормально карыйм. Аның төп ние экзамены булачак менә сәхнәдә. Менә ул чыкты кеше алдына. Менә либо ул кешеләрне сделает, либо кешеләр аны сделают. Менә сәхнәгә чыккач, синең менә мин шуңа кире кайтам, элек тә кешеләр сәхнәдә иҗат иткәннәр. Каядыр Инстаграмда нәрсәдер язып, фикерләрен язып, мин шулай дип уйлыйм, дип язып түгел. Ә җыры белән. Мисал бар. Мисал. 3 ел элек Казанга теге зур афиша яшьләр көненә крем-сода килә. Ул вакытта тоже һәрбер утюгтан теге. Там плачу на техно и так далее. Ну, барлык җирдә бит ишетәсең, телевизорларда, ютубларда, бөтен җирдә дә бар. И монда тоже халык күп итеп җыелды, алар чыгыш ясады. И вот не цепляет энергетика юк. Такое чувство, как будто ты просто бенд такой, теге. Просто менә теге 3-4 җырын җырлады да, и все, и киттеләр. И халык такой: "Булды да менә". И все, не зацепило. Да, менә. Тимаевны чыгарыгыз. Беркемгә сөйләгән юк иде, но Илмир Азгамов. Аның студиясы бар иде бит инде, анда бөтен без шунда идек инде. Кыскасы, шунда килгән иде Тимаев. И ул миннән сорады: "Ә ни өчен ул сиңа менә, ни өчен бу җырлар сиңа? Син бер кайда концерт куя аласың бу җырлар белән. Син ничек син дальше?" Ну мин аны аңлыйм, ул аны миңа начар дип түгел, ул миңа шын мәгънәсендә ул миннән сорады: "Ни өчен сиңа, ни өчен син шундай җырлар язасың?" Һәм мин җавап бирдем. Мин җавап бирдем, чөнки миңа ошый. Мин гафу итегез минем тыңлаучыларым, мин беренче урында. Әгәр дә мин үземә яхшы ясый алмасам, димәк мин кешегә дә яхшы ясый алмыйм. Ә ни өчен мин җырлыйм? Кеше өченме? Әгәр дә мин кеше өчен җырлыйм икән, димәк миңа нидер Альбина язырга мөмкин. Бу җырың бук төсле, киемең бук төсле, үзең дә син, по-моему, букка ошагансың, үзгәр. Һәм мин уйларга тиеш: Альбинага ошамады. Димәк миңа бүтәнчә булырга кирәк. Нишләп нидер Альбина минем нинди булуыма, гафу итегез мине Альбиналар. Бу собирательный образ булды. Нишләп кемдер минем язмышымны, минем ички халәтемне, теләгемне, минем бит бик күп җырлар бар. Мин аларны язам да, чыгарам да, мин аларны бер кая җырламыйм. Менә минем чыкты ул. Мин аны тудырырга кирәк, мин тудырмасам мин Менә ул чыкты минем. Чыкты. Әйе, мин ул минем туып, ул миннән чыкмаса, ул минем эчтә яшәп, ул минем бирмәчәк миңа тыңгы. Мин аны чыктым, яздырдым, үзем генә тыңлап йөрим мин аны. Нормально булган бу дип әйме? Шул наушникта. Машинада, әйе, наушникта. Мин нәрсә әйтәсем килә? Бу менә мин әйтмим, что бу начар уен яисә начар түгел. Нинди уенны син уйныйсың? Мәсәлән, кайбер җырчылар уйныйлар. Тамашачыга ошый, мин шуны җырлыйм. Менә дөрес уен, әйме? Ул шул уенда уйный. Мин еш ул уенда уйныйсым килми, чөнки минем менә мин бар. Мин үзем алдымда үзем. Мин хәтерлим, минем мәрхүм бабаем исән вакытта әле бер концерт карап утыра, шунда миңа бер ничә 17-16 яшьләрдер инде. Салаватның концерты бара дигәндә. И концерт бара бит, җыр тегесемсе янда вап-пара-пара. И шунда бабай үтеп барышты, нинди вап-пара инде бу дип үтеп китте. Минем бабаем. Аңа ул вакытта 80 яшь булгандыр. Татар җырында нинди вап-пара инде ул дип әйтеп китте, беләсеңме? С чего вдруг кыска күлмәктән кызлар бастыралар атта вап-пара-пара. Вап-пара-па. В смысле вап-пара? Но бит ул вакытта Салават Фатхетдинов эксперимент булган, да? Ул безнең әниләребезнең яшьтәше 90-нчы еллар. Дөнья үзгәрә. Розовый костюмнан монда алка таккан, хәтерисезме, клибы да, әйме? Менә ул яшь.
Жігіт, менә ул килеп керде, джипта нарушать итә анда. Теге Кассеталар бирә. Кассеталар биреп, теге ДПСникка. Ну, менә шул кешегә ошый, беләсеңме? Чөнки ул заман кешесе. Менә без әйтик, шул ук менә безнең йолдызлар эме, алар безнең заманны җырлыйлар. Менә ул безнең заманча. Һәрбер заманның үзенең бер җырчысы, әйме? Мин нәрсә әйтәм, һәм шул вакыттан, бәлки салаватлардан соң да, ул бит инде Зәйнәп, Салават, Зөфәр Билалов, Айдар Галимов соңрак чыкты инде ул тоже көзге җилләр, көзге, шундый прямой бит. Тупс, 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 тупс. Вообще бит супер җыр иде. Хит иде. Мин нәрсә әйтәсем килә? Шуннан соң Хания Фәрхинең җырларында обязательно соло гитара бар иде, әйме? Соло гитара. В смысле, татар җырында соло гитара, что ли? Но бит халык бит кабул итте, үзенеке итте. Хәзер алар шлягерлар. Менә күптән түгел. Мин Илгиз үзен мактап утыра дип әйтә күрмәгез, пожалуйста. Но мин мактыйм. Но мин мактап алам. Без берсендә яшәп бардык, бер ханым, кыз инде ул, минем яшьтәш. Ул әйтә, мин балаларыма куям сезнең җырларыгызны дим. Бу теге сәләт җырларын. Минем кызым да син. Әй, рәхмәт, Вообще рәхмәт. яратып. Һәм мин әйтәм, рәхмәт. Ханым миңа сорау бирә. Кызык, ә бит алар хәзер туганнар, әле яши генә башлаганнар, һәм аларның колакларында шул җыр татар телендә. Һәм алар бит инде аларның уже +1. Алар әлбәттә киләчәкләр Салаватка да. Аларның булачак ул этап. Но бит аларның еще +1 бар. Понимаешь, не бу модный җырлар, нәрсәләр бар, әйме? И ханым миңа әйтә, сорау миңа бирә. Кайсы вакытта, мәсәлән, шул җырның явлениесе, мәсәлән, шул ук Салават становится кодом. Менә безнең халыкның коды була башлый. Достояние. Достояние. Ул уже все, теге алып атмаслык бер безнең бер уже теге кул кебек. Составляющий. Менә Тимаев уже өйләнгән микән ул кодка? Минемчә, бәлки әйедер. Бәлки вакыт узырга тиештер. Тимаев әле ул бит. Ну ул буыннар үзгәргә тиештер, наверное. Менә мин хәтта әйтә алам, әйме? Кем Ландыш Нигъмәтҗанова, әйме? Иркә, хәтерисезме? 2000 ел башларында Барс Медиа прямо чыгарды. Ту прямо. Вообще пуляли просто. Конечно. Мәликә. Җыралы. Сөйдем сине, синдә мин. Һәм без миңа ул вакытта ничә 15, 17, 16 яшьләр. Мин шаккат татар телендә шундый шәп. Кым сәгате, кым сәгате. Анда баян да юк, анда нәрсә дә юк. Но аранжировкалар. Но менә мин нәрсә әйтәсем килә? Менә бүген мин, әйме, барам машинада, кабызам шул җырларны, әйме? Һәм мин ләззәтләнәм. Ул миндә уже алар, понимаете? Алар уже миңа сиңгән. Әйе, чөнки әле бит син әйттең дә, мин искә төшердем безнең кай вакыт ТМТV нидә уйный инде. Янда бар кич белән шундый рубрика «Истотека» дип атала инде. Янда теге Истотека. Элекеге җырларны куялар. И вот син менә бүтән җырлаган җырларың онда бар. И вот ул тыңлыйсың, вроде думаешь, Уйны итегендә. Вроде кайчан гына. Күптән түгел генә тыңлаган идем уже. Мәктәптә, мин тоже син әйтмешли, теге 15 яшьләрдә, теге көзге кашны басып, мин Салават Минниханов. Шан. Хыял кызы. Хәзер думаешь, офигеть, по сути, ул уже истотека. Истотека. Берсендә мин, короче, жюридә утырдым бер мәктәптә, булган идер конкурста инде, мин гол абый белән бер рәттә утырдым жюридә, то есть ул бит инде шәхес. Ул шундый яратмый үзгәрә җилен. То есть алар, мин аңлый башладым, мин бит гол абыйда укыдым бер ел. Мин аларда укыдым һәм ул инде шундый татар җанлыклы, шундый милләт өчен янып тора торган татар җыры, милли җырлар. Просто тимәгез булдылар. И мин ул вакытта укыганда, бәлки ул яшь белән бәйледер, ул яшьрәге бит инде. 10 елдан артык инде
Получается. Ну, он ел элек әле үзгәреш юк иде. Юк иде. Әйе. Но просто минем әйтәсем килә, что мин ул вакытта аңарда укыганда, мин әле беренче курс студенты, мин там Майкл Джексон, анда Идел буе каеннарын җырлыйдым сәхнәдә, анда лунный походкалар ясап, чау. Бер карасаң, что за кринж вообще тут. И вот, и ул шундый, менә, шәп, молодец, вообще шәп килеп чыга. Ты халыкчан җыр, ну заманча шундый сулыш белән, туда-сюда. И без белән бик еш күрешмибез инде, шул кайбер мәҗлесләрдә нәрдә. И вот соңгы вакытны шул бер 5-6 ел бәлки мин күрмәгәнмендер инде, менә шунда күрештек тә. Балалар конкурсы. И анда балалар бит инде нәрсә ошады, шуны җырлыйлар. И бер кыз чыкты да, ниндидер моңа Бу передачадамы? передача түгел бу мәктәпләр арасында Казан балалар Вокальный конкурс. Вокальный аңладым, танцевальный ага. анда конкурс инде. И ул җырлый, яңа руководитель әйткән инде ниндидер бу Әллүки дип инде. Яны игълан иттеләр, вот ул Әллүки җырлый дип инде. И ул чыкты да Әллүки түгел вообще. То есть аңа ну дөрес әйтмәгәннәр. Ну понятно, что кыз ул кызан ничә Гаепле 8, түгел. 9, 10 яшьлек тренер может. Ул аңа гаепле түгел, аны белми. И ул шуны заманча аранжировкада, ну анда Әллүки дигән сүз бар. То есть ниндидер теге Әллүки там туда-сюда. Шундый. И җырлап бетерде мин ул абый. Үскәнем бу җыр нәрсә дип атала? Әллүки. Бу менә нәрсә кем әйтте сиңа моны Әллүки дип? Бу син молодец, конечно, мотор җырлыйсың. Но менә мондый үзгәреш җилләре белән и тутынды, короче, шу. Ну понятно, что ул Басып, прям кешеләр алдында. басып, әйне. И син теге параллель хочешь сделать инде. Теге вакытта нәрсә И әйтте? вот, да. Потом гримеркада сөйләшәбез инде, ну типа нәрсәгә шулай әйтегез? И ул шундый, ну да, әзрәк катырак әйттем буга инде. Моңлы булырга тиеш, халыкчан булырга тиеш. Безнеңчә югалтмаска кирәк миллилекне, тегеләй булай. Менә шушы үзгәреш җилләре белән бузып бетерделәр бөтен эстрадабызны. Короче, аңладым, что ниндидер әз генә как будто бы радикализм барлыкка килгән. То есть вот просто Осадок. бар менә оригинал. Все, ни шагу влево, ни шагу вправо. Заманча аранжировка булмасын, не булмаса, грубо говоря, баянга җырла и Әллүкине җырла. И моң булсын. И мелизматика белән моңланып җырла. Все. Калганы кирәк түгел. Мәйтәм, Миңгол абый, без бит инде сезнең, мин аның белән прям сөйләшеп утырдым, мәйтәм, без бит сезнең белән бер тапшыруга да барган ик, мәйтәм, спорлашып утырдык, мәйтәм, мин заманча күз аллауны сезгә тәкъдим иттем, сез инде үзегезчә теге миллилекне. А без нормально прям бер передачада сөйләшеп утырган ик. Бер генә фикерне әйтәм. Мәсәлән, менә бүгенге көндә, менә без бер баланы тотып, әйме, аның плейлистын карасак, анда кем генә юк? Анда Адель, Coldplay, Эленди группалары. Инстасамка. Әйе, юк, пожалуйста. Һәм алар Не у всех. юк. Инстасамка турында түгел. Мин имею в виду менә плейлист Төрле. чит телдә һәм урыс телендә, әйме? Килешим. Мәсәлән, юк, мәсәлән дип әйтәм, әйме. Ни өчен һәм анда бит инде заманча тавышлар, алар берсе дә генә о, не сало трава, тыңлап йөрмиләр бит. Мин имею в виду, әйме? Аларның һәрбер яшьнең үзенең бер һәрбер заманның үзенең бер җырлары була. Ни өчен безнең татар кешесе тыңлап барырга тиеш гел постоянно баян һәм тавышны. Мәсәлән, ну мин халык җырларын җырлаган кеше, мин Сорна ансамблендә эшләгән кеше, мин халык җырларын беләм, яратам, ничек булса шулай җырлыйм, теге әленчек җырлыйм дип әйтмим. Мин аларны яратам, мин аларны тыңлыйм. Но мин концерт буй 3 сәгать буе анда җырларны тыңлап утыра алмыйм. Миңа әзрәк кенә кирәк. Хәтта Хәмдүнә апа Тимиргалиева да Галигә барам әле. Анда бит халыкчанлык түгел, анда Хәмдүнә апа бар. Менә бу бар. Миңа кажется, әгәр дә ул бөтә чит илдә туган булса, ул Бейонсе булыр иде, понимаете? Әзрәк кенә аңа биргән иде. Если ул шундый культурада туган булса, минемчә ул барыбер мировая звезда булыр иде. Ни өчен безнең яшьләрнең колакларында шундый ук ритмнарда, аларның чит илдә булган ритмнарда татар телендә булырга тиеш түгел. Булсын. Без бит ничек уйлыйбыз? Әгәр дә син, белмим, заманча рэп тыңлыйсың икән, димәк син Илһам Шакировка каршымы ни? Да. В смысле каршы, абый?
Илхам Шакиров. Каршы. Илхам Беләм мин Шакиров, сезне. ул Илхам Шакиров. А рэп, Башта ул рэп, рэп. аннан соң наркотики. Әйе. Беләм мин Аннан сезне. соң революция. Әйе. Корамын кешеләрне илдән. Менә. Вот менә ул возраст, понимаешь? Мин аны аңладым, мин Гулабый белән сөйләшкәч, то что с возрастом кешедә ниндидер, ну, появляется шундый Әйттең инде, радикальная. не гибкость инде, теге, ну, невозможность Позиция. Ну, бәлки андый кешеләрдә кирәктер, ул бит дөрес. Аның турында андый кешеләр борчыла саклап калыр торган. өчен кирәктер дип уйлыйм мин. Менә шушы истинный, аутентичный шундый менә теге Национальный код. мөхитне саклап калу өчен андый кешеләр кирәк. Менә Менә мәсәлән, без хәзер ясыйбыз Ями Music Band белән безнең булачак концерт 29 июльдә. Килегез, әйе, мин теге рекламага әйләнеп киттем. Июльдә Илхам Шакировка трибют була. Һәм без анда заманлаштырып, әлбәттә, үзебезнең стильдә эшлибез аның җырларын. Гомумән эстрада җырчыларына карата безнең нидер бер күп сорау бар. Күп тегени Предъява, да? предъява, әйе, тагын ни Претензия. Претензия һәм без алардан көтәбез какой-то бер нәрсә. Көтмәгез алардан, җырчылардан бер нәрсә дә алар телиләр җырларга. Беренчедән алар иҗат кешеләре, ничек телиләр шулай эшлиләр, может, бәлки. Икенчедән аларның тоже ашысы килә. Мин Илгиз Шәйхразиев үземне ниндидер бер мессия итеп хис итәсем килми. Халыкыма алып киләм хәзер дип әйтәсем килми, чөнки как только син әйтәсең, халкым минем, хәзер мин сезне өйрәтәм дип әйткәч, күк шул ук секундта сиңа помидор да ашачак, таш та ашачак. Сиңа әйтәчәкләр, син не имеешь права диячәкләр. Син бук белән сине изәләр. А если син... нишләп алай җәләр дип уйлыйсың син? Потому что син халыкны өйрәтергә тырышасың. Бу уже теге кечкенә һәм ире кешеләр турында инде. Аны бит беләсеңме? Була менә булай эшләргә. То есть син аны кычкырып әйтмисең, менә мин сезнең каршыгызга чыктым, сезне өйрәтергә дип әйме. Ну, өйрәтү ул понятно, что-то дөресрәк сүз кебек түгел, Менә кайбер кеше мисал өчен мин үзем өчен ничек нитәм, мин үземнең була бит инде кешенең була максаты, була ничек дип әйтим, дөньяда, бу тормышта, ничек дип әйтим, глобаль нидер Максат. вазифасы, максат, ну максат инде ул, әйе, максат, наверное. Это, ну, синең бар андый максат. миссия. Ну, то есть, минем, например, мин аны кычкырып әйтмим, ләкин үзем эчендә һәр вакыт тотам шуны. Шулай дип әйтте дә дип бу камерага әйтә, хәзер үзенең максатын мин аны кешегә әйтмим. Так. Конечно. Ну, то есть, ну, мин просто хочу сказать, вот шундый донести шундый мысль, синең дә бардыр ул, наверное. Син бит барыбер в никуда бармыйсың. Син бит иҗат иткәндә синең барыбер нидер ахыр ноктаң бар. Күңелле булмас иде, әгәр дә сиңа вот, ну вот, прикинь, вот, мин күрәзәче. Менә вот, Илгиз, 20 елдан синең җырыңны бер кеше дә тыңламаячак. И алар просто югалачак. Дисәң, ну такое. Хочется же все равно менә калдырырга, вот ниндидер Эс. эс деймсең инде. Эс ничектер теге звучит шундый теге әллә ничек громко деймсең инде. Эс калдырырга. Да, понятно, по сути, эс калдырырга. Но ниндидер бәләкәй әйберләр хотя бы эшләргә менә шул ук тел сакланып калсын өчен. Вот, например, син җырыңны әйттең бит менә хәзер. Яшь буынның колагында плюс 1 дип әйт. Ну даже шул плюс 1 ул как бы син изеңне калдырасың. Кемдер вот хотя бы бер кеше, вот мин үземне шулай тынычландырам, по крайней мере. Хотя бы бер кеше, әйме, бер кеше булса да, минем хотя бы бер җырымның бер куплетін булса да, или анда припевын булса да яратып, тыңлап, нинди дә булса теге вообще татар культурасына, татар нине теге кирип китеп, хотя бы әзрәк өйрәнеп, или бердә булмаса хотя бы ниндидер авырлыктан чыгып ярдәм күрә икән, демәк, уже, ну как бы, мин риза, мин уже канәгать. То есть Әгәр дә әмнә кара, әмнә миңа кызык. Әгәр дә ярдәм күрмәсә, һәм чынлыкта да синең җырларыңны 20 елдан соң онытсалар, синең димәк син ну, димәк син гомумән зря яшәгәнсең, что ли? Ну, менә мин сорыйм синнән, ни өчен син кемдер өчен язасың? Кемдер өчен? Юк, монда беләсеңме? Монда
конкретно кімдер үшін түгел, ол бірінші, сен айтмышлей, менің бірінші ширатта өзім үшін түгел, Кім үшін? бірінші шират, вот ол нешіктір в совокупности, понимаешь? То есть меңа ол ұшы, мен кайфую, мен ижат еткенде, мен жырлағанда, мен кайфую. Наверное, Біз өзім артист кішілер шынды енді, бізге барыбір керек. Но, понимаешь, Отдача. но мен шулық уақытта ойлайым, вот тыңлаушылар үшін. Вот мен сенің, например, сенің позицияң білән бек келеші бітмейм, чүнки меңа туры келмей ол. То есть мен, например, Біз түрлі. типа, вот мен ашы и мен пру, мен олай түгел. То есть мен могу ниндер корректировкалар кіртірге, әгер да вот Инстаграмда вот бывает такое, что так, ну, условно, самый простой пример, типа вот обложка, вот бармынды обложка, блин. Басыда вроде прикольный. Қоя қойым әлі Инстаграмға, кішіге көбірек нәрсе ұшым екен. Қоясың, қойсы көбірек ұшы. И там хоп тауыш берәлер, мұнсы көбірек ұшады. Все, шуны сайлайсың. То есть мында, понимаешь, деген, нендер синергия түгіл, нендер вот как будто сен сообща что-то делаешь. Вот біргеләшіп. Понятно, что ондай кішілер көп болса, возможно, бүтәншәрәк уйлый башлыйсыңдыр ул. Теге, главное, чтобы как кукуха не съехала. Теге, бар бит кешеләр, которые үзе тормышы белән вообще, ну, үзен югалталар и просто теге Инстаграмга нитеп бәйләнеп, теге, мне подписчики сказали, это сделай, дип теге. То есть үзеңне дә югалтмаска кирәк ул очракта. Но просто минем әйтәсем килә, что менә шушы эшләрем белән хотя бы, ну, аны яшәгән вакытта нәтиҗәсен күрсәң әйбәт. Ну, то есть, это плюс. Но күрмәсәң, ну, хотя бы синең ниятең, что вот татар, менә бу видеоларны да башлап җибәрү, там безнең башка килде просто от того, что, ну, татар телендә юк андый контент. А по сути, кемгәдер бәлки кызыктыр менә шулай теге тыңлап утырырга, ну, кемдер машинада, может, наушникта тыңлап бара. Халыкның бар хәтере, үз хәтере бар. Біз ол нәрселерні шынап та ұнтырға тиіш түгілбіз. Біз Илхам Абы Шакировны, Гүл, аның язмаларын, Әлфия Авзаловның язмаларын, Флюра Сулеймановның язмаларын, қазір бүтінісін айтып, Хадер Бегичевның язмаларын біз аларыны түрге қойырға тиішбіз. Алар біздің бұларға тиіш құяш кебек. Ол құяш астында кім нәрсе жырлый, пожалуйста, хоть нәрсе эшләгез. Ну, мен имею в виду тиеш біз түгел, ол хәзер дә шулай. Но ул шул әйбер дәвам итсә, шәп була. Миңа калса, менә шундый нуктада йомгакласаң буладыр, наверное. Әйдә, йомгакла. Фикер. Менә сезне икегезне тыңлап утырдым. Ага. Дөрес фикер. Миңа ошады. Синең иҗатың беренче вакытта сиңа ошарга тиеш. Чөнки халыкка ошасын, кешегә ошасын дип барсаң, вакыттан соң, бәлки, русча әйтмешли, ты станешь заложником ситуации. Син уже, бәлки, сиңа уже ошап та бетерми, ошамыйдыр да, но халыкка ошый. Һәм сиңа үзеңнең эшең уже ошамаска да мөмкин. Шуңа күрә үзегезнең эшегез беренче үк вакытта сезгә ошарга тиеш. Рамилнең дөрес фикере иде, теге максат турында, параллель максат, үзеңнән соң берәр эш труд калдырырга кирәк. Вакыттан соң синең шул эшләгән эшең бәлки кемгәдер плюс бер булып калсын дип. Сезгә бик зур рәхмәт, егетләр. Шакырганыгыз өчен рәхмәт. Біз вообще бүтін спектрдан урап чыктык әле. Ну, сен бит чик-чик итәчәксең бит моны зрәк. Чик-чик итәме, я. Ну, менә бу чик-чик дигәннәрне калдырам. Все, бик зур рәхмәт, Илгиз. Вообще классно булды. Рәхмәт, бик зур. Рәхмәт.